Кайф Нефтяк командасы. Кеттік. Татарстан Республикасынан бик ярлы Сәлем FM радиосында булган хәл. Сәлем, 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 сәлем. Демәк, дуслар, сезгә кайнар сәлем. Сез Сәлем FM радиосы тыңлыйсыз. Һәм мин Сәлимова Сәлимә Сәлем кызы һәм минем коллегам Гөлназ. Яра шаярам Сәлимә ул. Һәм без алга таба барабыз һәм музыкаль яңалыкларга күчәбез. Әллә Софиянга ипотеканы бирделәр. Рәхмәт, эритеп яндыра күңелемне. Әлләс бах көтүдән сыйырын көтә. Кайт инде, кайт җаным. Әзелфәт Зинуров волонтерлык турында җыр язды. Аш ятасың буш янда, өрмисең вәки. Венер Сәлимовны Мәскәүдә полиция хезмәткәрләре тотты. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин. Хәзер кризис вакыты. Шуңа күрә студентлар профессорларга икенче төрле взятка бирәләр. Алып килдек әнә сиңа кила ярым перәнлек. Әлги Шахразиев үзенең фатирында ремонт ясарга булды. Буяуны ачып, ул тәрәзәне дә ачырга оныткан. Мавҗиза иленә сәяхәт. Безнең реклама вакыты да җитте. Безнең белән булыгыз. Слышь, син әле тәрәзә куйдыңмы, ә? 77, 77, 77. Менә шундый тәрәзә. Безнең киләсе спонсор Ак Батыр. Туйлар, сабан туйлар, туган көннәр, банкетлар, ашлар. Монда узмый. Но сосискасы бигрәк шәп инде. Һәм без алга таба барабыз, һәм безнең кунак вакытыбыз да җитте. Каршы алыгыз татарча рэперлар Гефи белән Чыпчык. Йо! Ник без сезнең куллагыгызны күрмибез? Вообще-то радио. Без татарча рэперлар Гефи һәм Чыпчык. Һәм без яңа сингл яздык. Ул сезгә ошаячак, бәлки. Гефи һәм Чыпчык 2016 киттек. Кашан керәсең син автобус эченә, күрәсең син әби генә. Беренчесе күмәч бирде, икенчесе носки бәйләп бирде, өченчесе сөйләп китте, никер милиция төрмәдән чыкты. Әби карап әйтә миңа, син ябыккансың 5 айда. Гөбәдияне пешерде, авызыма сыйдырды. Әбиләрне мин яратам, гугланам һәм мактанам. Алар минем өчен үрнәк, тик пешерергә шәк-шәк. Чыпчык, син мондамы? Сайга! Ага, шәпшәк монда. Ага, әбигә авылга. Димәк, дуслар, сезгә бик зур рәхмәт. Җырыгыз бик матур булды. Әлбәттә, әбиләр бәяләр дип ышанып калабыз. Тик кызганычка каршы безнең тапшыру вакытыбыз да азагына килеп җитте. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау бул, сау бул, сау бул, сау бул, сау бул, сау бул. Shake up the happiness. Wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Shake up the happiness. Дуслар, нигә соң без әбиләр турында рэп җырларга булдык? Чөнки әбиләр безне аңлар өчен хәтта рэп та тыңлыйлар. Нигә соң бу рэп үзләре турында була алмый? Без булдык Кайф Нефтяк командасы. Рәхмәт, дуслар. Shake up the happiness. Wake up the. You're a little girl. You never grew up. You still have your collections of books and poems, letters with sections.
Подъехал принц на белом коне. About the days that you lost. You said everything would turn out fine. Присаживайтесь. The worry is Зеленоглазое такси. Мы исполняем желание. Звони 79 99 99.